الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام، كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام، خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمنين، إن أصابته السراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته الضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. Amma ba'd, barcha g'alamlarni, kishilarni ham jinlarni, barcha jonli ham jonsiz maxluqlarni, ko'klarni ham yerlarni yo'qdan bor qilib, tarbiyalab, ne'matlantirib, rizqlantirib turuvchi Rabbimiz Allohga barcha maqtovlarimiz, ulug'lovlarimiz, shukr rahmatlarimiz erishib tursa edi. Va hamda ko'ngil turlarimizdan chiqqan salovat shariflarimiz, xayr duolarimiz oxirgi payg'ambar suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga erishib tursa edi. Va hamda ushbu ijmo kunini ulug'lar, Alloh taolaning rizoligini umid etib, Alloh yurti masjidlarga yig'ilishgan mu'min musulmon qardoshlarim, Alloh subhanahu va taolo har barchalarimizning ushbu dunyoda bandashilik bilan bilib va bilmay qolgan zo'r ham kichik xatolarimizni, yolg'ishliklarimizni, kamchiliklarimizni o'zining keng mag'firati bilan yorliqasa, g'afur qilsa edi. Amin. Endi bugungi kunda har birimiz uchun da turlidan turli sinovlar, dunyo ko'lam sinovlar kelib turadi. Shunga ko'ra bugungi va'zimni da shu temaga bag'ishlashim keladi. Aslida shunliqda sinov o'yinda nimadir boshqa singmay turgan, anglab bo'lmay turgan ko'rinish tugul. Hatto agarda tarix ko'zlarini ko'z sola turgan bo'lsak, ko'ramiz, eng izgi bandalar, Alloh taolaga yaqin bandalar, payg'ambarlar da zo'r sinovlar aşağı o'tadigan bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bunday deb aytadi: Bismillahirrohmanirrohim: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Bu ayetni yoshgina eshitganimiz bor. Alloh subhanahu va taolo bunday deb aytadi: "Durustlikda hech sheksiz biz sizni sinayashamiz" deb aytadi Alloh taolo. Turli qo'rquv hissi bilan, yo'g'altuv bilan, ochlik bilan, balalaringizni, molingizni, yemishlaringizni yo'g'altuv bilan va bashiri sobirin, siyindir
sabırlarını. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا Qayсылары аларга авырлык килгән вакытларда әйтәләр: «Инна лиллаһи ва инна илайһи раҗиъун». Дөреслекдә без Аллаһ Тәгаләдән килдек һәм дөреслекдә без Аллаһ Тәгаләгә кайтачакбыз. «Улаика алейһим салаватун мин раббихим ва рахма ва улаика хумул мухтадун». Алар Аллаһның рәхмәтенә ирешүчеләр һәм алар туры юлдан баручылар. Садақаллахул азим. Менә бу аяттан аңлашылганча, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына, рәхмәтенә зур дәрәҗәләргә ирешү ул авырлыкларны дөрес итеп үтә белү белән бәйле икән. Һәм инде әгәр дә кеше дөрес итеп авырлыкларны үтсә, ул зур дәрәҗәләргә ирешә, ягъни ана җиңеллек килеп ирешә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә булай дип әйтә аның турында: «Инна ма'ал усри юсра». Дөреслекдә ма'ал уср юср. Ягъни дөреслекдә авырлык белән җиңеллек. Фа инна ма'ал усри юсра. Һәм тагын бер кат шушы аятны кабатлап, куәтләп Аллаһ Тәгалә әйтә: «Фа инна ма'ал усри юсра». Ягъни дөреслекдә авырлык белән җиңеллек. Авырлыктан соң җиңеллек. Сынаулар ул инде дөреслекдә асылда ул кеше өчен имтихан. Барыбыз да безгә яхшы булганда, барсы да без бәхетле булганда, барыбыз да без инде үзебезне кулда тота беләбез, кеше белән яхшы итеп сөйләшә беләбез. Ләкин ниндидер авырлыклар килгән вакытта, ниндидер сынаулар килгән вакытта, әгәр дә гомер буе төзегән планнарын, гомер буе эшләгән эшләрен көннәрдән бер көнне җимерелсә, планнарын челпәрәмә килсә, якыннарын сине ташлап китсә, акча җитми башласа, кешеләр сиңа ышанмаса, менә шул вакытта безнең чын мәгънәбез, чын асылыбыз ачыла. Менә шул вакытта нинди материалдан ясалганлыгын ачыклана. Һәм әгәр дә син ныклы материалдан ясалган булсаң, син бирешмәячәксең. Һәм әгәр дә бирешмәсәң, зур дәрәҗәләргә ирешәчәксең иншаллаһу тәгалә. Чыннан да җиңел вакыт безне чыныктырмый. Әйтәләр бит, авыр вакыт көчле кешеләрне тудыра. Көчле кешеләр җиңел кешеләрне булдыра. Ә җиңел кешеләр авыр вакытны булдыра. Шуның кебек, җиңел вакытта кеше чыныкмый. Ул ниндидер зур дәрәҗәләр яуламый, зур дәрәҗәләргә үрелми. Киресенчә, ул булган көчен, куәтен югалта. Һәм авыр вакытта гына без чынагабыз. Авыр вакытта гына кемнең кем икәнлеген беләбез. Әгәр син дус дип биргән кеше синең дошманыңа әйләнә. Һәм киресенчә, син дус дип белмәгән кеше сиңа ярдәмгә килә. Менә бу авыр вакыт безне кемнең кем икәнен белгертә. Һәм инде әгәр дә, газиз кардәшем, әгәр дә сиңа бүгенге көндә авыр икән, әгәр дә сиңа ниндидер сынаулар килде икән, белеп тор. Әгәр дә син бирешмәсәң, әгәр дә Аллаһ Тәгаләгә булган тәкъвалыгыңны югалтмасаң, үзеңне кулга ала белсәң, иртәгә сине иншаллаһ ва тәгалә яктылык көтәчәк. Иртәгә сине зур дәрәҗәләр көтәчәк иншаллаһ. Чөнки таудан менү бер вакытта да авыр түгел. Таудан менү бер вакытта да җиңел түгел. Таудан төшү һәр вакытта җиңел. Шуның кебек югарыга менү бер кайчан да җиңел түгел. Дәрәҗәләргә ирешү бер кайчан да җиңел түгел. Ә дәрәҗәңне югалту һәр вакытта җиңел. Шуңа күрә, әгәр дә сиңа бүгенге көндә авыр икән, белеп тор, дөреслекдә син тауга менәсең. Әгәр дә сиңа дөреслекдә бүген җиңел икән, белеп тор, бүген син таудан төшәсең. Шуңа күрә авыр вакыт безне чыныктыра. Сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең мәшһүр бер хадисендә булай дип әйтә: "Аҗабан ли амрил муъмин." Муъмин кешенең халаты гаҗәеп дип әйтә. "Инна амраху куллаху хайр." Дөреслекдә һәрбер гамәл, һәрбер эш аның өчен хәерле булып чыга нәтиҗәдә.
وليس ذلك لأحد إلا للمؤمنين. Һәм бу бары тик мөмин кешесенә генә хас булган күренеш. Ин асабатху саррау шакара. Әгәр дә аны ниндидер авырлык, әгәр дә аңа ниндидер авырлык ирешсә, Аллаһ Тәгалә аңа ниндидер авырлык бирсә, ул шакара, шөкер итә. Фәкәнә хайран ләһ. Һәм бу аның өчен хәерле була. Ва ин асабатху даррау. Әгәр дә аңа ниндидер тегесендә җиңеллек итә, саррау шакара, ягъни җиңеллек ирешсә, ул шөкер итә, ягъни масайми, тәкәбберләнми, шуның белән Аллаһ ул аңа хәерле булып чыга. Һәммәсендә ва ин асабатху даррау. Әгәр дә аңа ниндидер зарар ирешсә, аңа ниндидер зыян килсә, Аллаһ Тәгалә аңа ниндидер сынавын җибәрсә, сабара, сабырлык күрсәтә. Фәкәнә хайран ләһ. Һәм бу аның өчен хәерле була. Менә бу халат дип әйтә сөйкле Пәйгамбәребез, бер кешегә дә бирелмәгән илля лил-муъминин. Ягъни мөмингә генә бирелгән шушы халат. Менә монда ачыклык кертеп китәсем килә. Ни өчен соң шулай? Уйлап карасаң, безнең арабызда юкмыни? Мәсәлән, шундый ат казанган артистлар мусульман булмаган, ат казанган бизнесменнар мусульман булмаган, ат казанган спортсменнар мусульман булмаган. Барсы да бар. Димәк, алар сабырлык күрсәткән, димәк, алар тырышкан, димәк, алар нәтиҗәгә ирешкән, моның өчен күпме хезмәт куйган, андыйлар да бар бит. Ләкин ни өчен мондый халат бары тик мөминдә генә дип әйтә сөйкле Пәйгамбәребез? Чөнки мөмин мусульман кешесе ул берничә баскычка, берничә дәрәҗәгә көчлерәк булырга тиеш. Ни өчен дигәндә, чөнки аның максаты бу тормыш белән генә бәйле түгел. Аның максаты ахират белән бәйле. Чөнки шушы ниндидер планнарны төзеп, ниндидер планнар белән яшәп яткан вакытта сиңа ниндидер Аллаһ Тәгалә сынау бирсә, әгәр дә сиңа ниндидер авырлык килсә, шул вакытта мусульман кешесе бирешми. Шул вакытта мусульман кешесе, әлхәмдүлилләһ, минем асыл максатым бу эшләгән эшләрем спорт булсын. Мәсәлән, кеше спорт белән шөгыльләнә, икенче бер кеше шөгыльләнми. Ул әйтә, мин рәхәтләнеп яшим, барыбер үзен саклаган кеше дә иртә үлгән кешеләр күп, үзен сакламыйча яшәгән кеше дә озак яшәгән кешеләр күп дип әйтә. Ләкин әгәр дә спортсмен мәсәлән ширләп китсә, мөмин спортсмен, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән спортсмен мәсәлән ширләп китсә, ул күңелен төшерми. Чөнки аның спорт белән шөгыльләнүе бу дөнья өчен түгел, аның спорт белән шөгыльләнү ахират өчен. Шуңа күрә ул ширләсә дә барыбер спортын дәвам итәчәк. Шуңа күрә менә бу инде мөмин мусульман белән иман китерүче белән иман китермәүченең зур гына бер аермасы булып тора. Инде шуңа да бүгенге көндә милләтебез җиңел булмаган чорда яши. Иң беренче пандемия башланды. Аннан соң төрле сугышлар башланды. Инде менә шушы авырлыклар безне сыный. Әгәр дә шушы авырлыклар вакытында без берләшеп кардәшләребезгә ярдәм кулы сузсак, алар өчен дуа кылсак, изгелектә бергә булсак, сынауларны дөрес үтсәк, без зур дәрәҗәләргә ирешәчәкбез иншаллаһу тәгалә. Инде Аллаһ субханаһу ва тәгалә һәрбашаларыбызга чын мәгънәсендә мөмин мусульман булып, Аллаһ Тәгаләгә иман китереп, авырлыкта булган кардәшләребез өчен дуа кылып, бергә булып, бердәм булып, бер бүтән агъза булып яшәргә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп, дөнья ва ахират бәхетенә дә ирешергә һәрбашаларыбызга да насыйплардан әйләсә иде. Амин. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'на ва iyyakum bil ayati wal dhikril hakim innahu huwal ghafurur rahim al jawadul karim al aliyyul azim as-sami'ud du'a.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون